Достар, беренче көн марафонды башлайбыз һәм дә был марафонды беренче көнде без әлбиттә нияткә башлайбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шундай һүзләр әйтә: "Иннамал аъмалу бинният". Һәрбер эш ниятенә карап кабул ителә. Ният күп безнең йөрәгебездән сыккан уйлар, кем өчен юнәлтелгән эшләребез. Ике кеше бер гамәл эшләү мөмкин, ләкин берәү Аллаһтың алдында зур меңләгән савапларга ирешә, ә икенчесе гамәл дәфтәрендә бер ниндәй дә изгелек тапмау мөмкин. Ни өчен улай? Чөнки бер кеше эшен юнәлтә Аллаһ өчен, Аллаһка рәхмәт әйтеп, шөкер әйтеп, ә икенче кеше күрһен өчен, я булмаһа кеше мактаһын өчен, я икенче нияттәр белән эшләү мөмкин. Шуңа күрә эшләребез Аллаһ ризалыгы өчен булган һәм дә уразабыз ул гыйбадат. Ул диетала түгел, ашамау, эчмәү дә түгел, ә иң беренче Аллаһтың әмере. Ул ислам диненең нигезе булып тора. Әгәр дә безнең нигезебез нык булһа, нигезебез көчле булһа, безнең төзелгән өйләребез дә нык була. Шулай ук динебез дә нык булачак. Шуңа күрә асыл максат монда ул гыйбадат һәм Аллаһтың әмерен үтәү. Әлбиттә кеше был ураза вакытында, Рамадан аенда хәләл булган ризыктан һәм һаудан баш тартып тора. Аллаһ ризалыгы өчен һәм дә кеше аңлай башлай. Ә Аллаһ субхана ва тааля кушкан харамдардан мин үзем баш тарта алмаймынмы? Ягъни кеше хәләл булган булай вакытта ризыктан баш тарткас, харамдан Аллаһ субхана ва тааля ярдәме менән әлбиттә баш тарта ала. Шуңа күрә нияттеребез дөрес булган, Аллаһ ризалыгы өчен булган һәм дә һезгә өйгәш буларак үзегезнең ниятегезне төзәйтегез. Эшләгән һәрбер эшегез, балларды карайгыз, эшләп йөрегез, юлда китеп барагыз, һәрбер эшегез Аллаһ ризалыгы өчен булган һәм дә ошо уйларны башыгызда төзәйтегез. Ассаламу алейкум.